Sütni topşırganlar okşasın ала алмыйлар. Чистай районындагы 3 авыл халкы бүген шундый хәлдә калган. Алар сөт җыючы кооператив 2 ай акча түләмәде. 100гә якын хуҗалыкка гомуми бурычын 2 миллион сумнан артык дип бәялиләр. Хәзер авыл халкы прокуратурага гариза язган, тикшерү бара. Әлегә район хакимияте сөтне башка оешмага тапшырырга киңәш итә. Фермерлар акчасын кайтара алырмы? Рания Абдрахманова репортажы. 15 елны төзедек без мини-ферма буларак. Авылда иң беренче мини-ферма төзедек. Саттаровлар Татар Гаделшасы авылында яши. Алар фермер. Көн сайын 150 литр сөт савалар. Гаиләнең төп кереме шул. Әмма май-июнь айларында тапшырган продукция өчен акча ала алмыйлар. Савым сыерларыбыз 14. Шул сыерларның сөтен хөкүмәт Суниевка сдавать итәбез. Но акчасын ала алмыйбыз. Менә шулай яшәп ятабыз. Безнең улым эшләүчендә иң төп таянычыбыз ул. Менә яшьләрне авылда калып эшлим дигән кешенең гел күңелен китеп торалар, акчасын бирмәгәч тә. Безнең 200 мең артыгы белән акчабыз Суниевтан алган. Берничә ел элек кенә Саттаровлар яши торган бакча урамындагы һәр йортта, һәр хуҗалыкта берничә баш сыер тотканнар. Әмма сөт бәясе арзанайгач, моның файдасын күрми башлыйлар. Шуңа хуҗалыклар сыерларын бетерә. Нәтиҗәдә авылда терлек башы саны кими. Без 15 ел буе сөт тапшырган оешма 2 ай акча түләмәде диләр. Көн сайын кемдер 10, кемдер 100 литр сөт биргән. Апрельне түләп бетерде дә, икенчесен ириска сразу май-июньгә безгә должен ул. 8 сыер асрыйбыз. Һәр көнне 100 литр сөт тапшырабыз без. Ул безгә акчабызны бирмәде. Безнең барлыгы 170 мең акча җыелды. Ул безнең өчен бик зур сумма. Ул бер ликеле сыерның кесәсенә бик сукмай, күп сыерларны безгә бик ката төште, конечно. Минем бүгенге секендә 97 меңнән артык аласы баранардан. Зыян күрүчеләр күрше авылларда да булып чыкты. Түләмиләр ишәдем. Мин шул акчага яшим. Мин пенсионер түгел. Бу авылда безнең 499 кеше яши. 137 шәхси хуҗалык дип әйтгәндә. Терлекләр күпме менә шул хәтле кешегә? Получается 1042 баш терлек. Бөтен эш авылга. Эш авылга инде. Иң күбе инде Гаделш авылында. Сөтне авыллардан Марс Хайруллин җыйган һәм Улы тигәнәле кооперативына тапшырган. Акчаны да ул алып кайтып тарата торган була. Май-июнь, июльнең 4-нә кадәр акча түләмәгән 2 миллион 137 мең 480 сум. Хәзер аның бурычы безгә. Улы тигәнәле кооперативы Алексеевский районында урнашкан. Биредә безгә капка ачучы булмады. Телефон аша хуҗасы белән элемтәгә кердек. Ул мин кичә түләдем диде. Когда вы им собираетесь заплатить за молоко, которое они сдавали вот в прошедшие 2 месяца? Ну, мы же выплачиваем. Когда вы им выплачивали в последний раз? Вчера. Кому выплачивали вчера? Молочнику. Аннары башкача сөйли башлады. Наше предприятие не собирает у населения молоко. Как мы должны вернуть деньги? Безнең предприятие халыктан сөт җыймый бит. Алмаган әйбер өчен без ник акча түләргә тиеш? И не собирало. Вы что от меня хотите? Кому я должен? Без Алексеевскийның авыл хуҗалыгы идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Алар тигәнәле кооперативының сөт җыюын раслый. Кооперативта 325 член эшләй. Шуларның ничәсе менә шәхси хуҗалык? 317 шәхси хуҗалык. Димәк, аның безгә мин шәхси хуҗалыклардан сөт җыймыйм дигәне дөрес түгелме? Отчетлар буенча дөрес түгел. Молокосборщик, он, так скажем, такой проблемный. В прошлом году, значит, осенью, в сентябре, да, вот уже начались у них там такие проблемы. Аңлашылмаучанлык узган елның сентябрендә башланды. Без авыл кешеләренә башка сөт җыючы белән эшләргә тәкъдим иттек. Әмма киңәшләребезгә аларның бер өлеше генә колак салды. Чыннан да авыл халкының сөт җыючы арадашчы белән дә, продукцияләрен тапшыручы кооператив белән дә рәсми килешүе юк. Июль айында сөтләрен башка эшмәкәргә бирә башлаганнар. Май-июнь өчен акчаны кайтарырга өмет итеп, прокуратурага гариза язганнар. Чистай шәһәр прокуратурасына Татар Гаделша авылы кешесеннән гариза килде. Ул халыктан җыела торган сөт өчен акча түләмәләрен әйтә. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү уздырыла. Федераль закон таләпләре үтәлмәй икән карыйбыз. Шуннан соң прокуратура чара күрәчәк. Авыл халкы күмәк гариза язырга җыена. Күңелләрендә кооператив җитәкчесе бурычын түләр дигән өмет яши. Чистай һәм Алексеевск районнарыннан Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр.